Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу аля расулина вә нәбиина Мухәммәдин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәгыйн. Барча аләмнәрнең Раббысы булган Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләгә хәмду сәналарыбыз, һәр күркәм мактау олуглауларыбыз булсын. Барча аләмнәргә рәхмәт һәм нур итеп җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу тәгалә алейһи вә сәлләм хәзрәтләренә, Аның өй әһелләренә, хөрмәтле сахабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга изгелектә ияргән бәндәләргә дә хәер-дога сәламләребез, өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салавати шәрифәләребез ирешсен. Дин мөбинда булган азиз кардәшләрем, хөрмәтле милләттәшләрем, сезне сәламлимен, мәхәббәт һәм хөрмәт белән тулы булган сәлам белән, Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи тәгалә вә бәрәкәтүһү. Аллаһ Раббыбызның бетмәс рәхмәтләре, чиксез бәрәкәтләре, дөнья-ахирәт йортындагы сәламе сезгә ирешсен. Менә, әлхәмдүлилләһ, сигезенче августта кояш бату белән, ахшам вакыты керү белән безнең бер елыбыз тәмамланды, бетте, ул 1442 нче елыбыз һәм И башланды яңа 1443 нче һиҗри ел. Ул һиҗри елының беренче ае Мөхәррәм ае. Мөхәррәм ае ул хөрмәтле ай. Аллаһы Тәгалә каршында 12 аебыз бар. Менә беренче аебыз Мөхәррәм ае. Шушы Мөхәррәм аенда бар бер мөбарәк көн, ул да булса кирәк Ашура көне. Ашура унынчы көн дигән. Бу көндә Аллаһ Раббыбыз күп пәйгамбәрләргә нигъмәтләрен ирештерде. Мәсәлән, Адам аләйһиссәламнең, атабызның тәүбәсе кабул ителде. Нуһ аләйһиссәламнең кимәсе Җуди тавында тукталды. Һәм Аллаһ Раббыбыз Ибраһим аләйһиссәламне Намрудның утыннан коткарды. Һәм Юсуф аләйһиссәламне Аллаһ Раббыбыз зинданнан коткарды һәм Юнус аләйһиссәламне балык карыныннан. Һәм шулай ук Муса аләйһиссәламне һәм аның кавымын Фиргавннан һәм аның аскәреннән Раббыбыз коткарды. Сөекле пәйгамбәребез аләйһиссәлам мәгълүм булганча 571 нче елны Мәккәи Мөкәррәмә шәһәрендә дөньяга килде. 40 яшендә Аллаһ Раббыбыз аны пәйгамбәр итеп сайлады, пәйгамбәрлек вазыйфасы белән хөрмәтләде. Һәм 622 нче елны асыл ватаныннан һиҗрәт кылды, күченде Ясриб дигән җиргә. Анда һиҗрәт кылгач, күченгәч, бу Ясрибнең исеме алмашынды, яңа исем белән исемләнде, Мәдинәтун-Нәби, Мәдинәтур-Расул, Пәйгамбәр йә Расул шәһәре. Сөекле Пәйгамбәребез галәйһиссәлам шушы шәһәргә күченгәч, беренче адымы булды мәсҗид төзү. Аллаһы Тәгаләгә ибадәт кыла торган йортны бина кылды һәм мәктәп ачты, менә әсхабус-суффаларга. Шулай ук Пәйгамбәребез галәйһиссәлам бу шәһәрне җанландырды. Һәм бу шәһәрдә төрле кабиләләр яши иделәр, гарәпләрдән башка яһүди кабиләләре, Бәнү Кайнука, Бәнү Курайда, Бәнү Надыйр кабиләләре. Һәм сөекле Пәйгамбәребез галәйһиссәлату вәссәламнең сахабалары Мөхәррәм аеның унынчы көнендә, Ашура көнендә яһүдиләрне ураза хәлләрендә күрделәр. Һәм сорау бирделәр, Ни өчен сез бу көнне ураза белән үткәрәсез, руза тотасыз? Алар шулай итеп җавапландырдылар бу сорауларын, шундый җавап кайтардылар, Бу көнне Аллаһ Муса алейһиссәламне һәм аның кавымын, Бәни Исраилне Фиръауннан һәм аның аскәреннән коткарды. Без бу көнне руза тотабыз, Аллаһ Раббыбызга шөкер итү нияте белән. Сөекле пәйгамбәребез галәйһиссәламгә бу нәрсәләр мәгълүм булгач, ул шулай аңлатты, Муса галәйһиссәлам сезгә карата миңа хаклырак, якынрак, чөнки мин дә Аллаһның расуле, ул да Аллаһның расуле һәм бөтен сахабаларга Ашура көнендә руза тотуны әмер итте. Һәм яһүдиләрдән аерылсыннар өчен мөселманнар Ашура көненең тугызынчы, унынчы я унынчы, 11нче көннәрендә руза тотуны пәйгамбәребез кушты. Ә качан инде Рамазан аенда руза тоту өммәтебезгә фарыз булды, Ашура көненең рузасы, уразасы сөннәт, нәфил булып билгеләнде. Һәм без дә Аллага шөкер, мусульманнар бу Ашура көнендә ураза тотабыз. Аның савабы да бар. Нинди фазиләтләре, саваплары? Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам үз сүзләрендә шулай ачыклый: "Юкаффиру санатал мадия". Ашура көнендә тоткан ураза үткән елның гөнаһларына кәффарәт. Һәм дә, азиз кардәшләрем, без соңгы диннең, хак диннең вәкилләре. Һәм дә шуның өчен без бөтен пәйгамбәрләргә иман китерәбез. Мәсәлән, яһүдиләрнең бар проблемалары, алар Иса алейһиссәламгә ышанмыйлар. Һәм христианнарның проблемалары бар, алар Мухаммад алейһиссәламнең пәйгамбәрлеген кабул итмиләр, ышанмыйлар. Ә без бөтен пәйгамбәрләргә ышанабыз. Һәм бөтен пәйгамбәрләр бер дин белән килделәр, ислам дине белән килделәр, шунарга иман китерәбез. Һәм бу хакыйкатьне Раббыбыз Аллаһ китабында әйтә: "Иннад-дина индаллаһил ислам", дөреслектә Аллаһы Тәгалә каршында хак кабул кылына торган дин ислам динедер. Һәм пәйгамбәребез бу хакыйкатьне шулай безгә ачыклый: "Әл-әнбия ихватун ва динухум вахид". Бөтен пәйгамбәрләр кардәш, туганнар һәм аларның диннәре бер, ислам дине, таухид динедер. Аллага шөкер, шул дин кешеләре без булабыз. Мухаммад алейһиссәламнең өммәте булабыз. Һәм менә бу ел башы белән без тагын тукталып тәфәккүр кылабыз, уйлыйбыз. Аллаһы Тәгалә безгә бер ел гомер насыйп итте. Бу бер ел эчендә динебезгә, өммәтебезгә, милләтебезгә без нинди хәерле эшләр эшләдек? Динебезнең, милләтебезнең нинди проблемаларын хәл ителдек? Без үз-үзебездән хисап алырга тиешлебез, ул мухасаба була. Аллаһы Тәгаләгә әманәт булыгыз, килә торган елыбыз мубарак булсын. Аллаһы Тәгалә яңа илемләр, мәгърифәтләр, көч-куәт бирсен, дин дөньябызның төзеклегендә яшәтсен. Бар булыгыз, Аллаһы Тәгаләгә әманәт булыгыз.